Şehirden şitte 6 sutaylı jirge iye bulgan kişiler biriden muncha başka obyektlarını tüzey. Ama resmileştirige oşıkmay, çünkü bir köp dokumentlarını jirga kirek. 2006 yıldan gamelge kirgen Dacha amnistiyası, grajdanlarga jir kişerliklerin küçümsüz milikni gadileştirilgen tertipte tirkerge mümkünlük birdi. Dacha amnistiyası devam etti. Аңа қараған шақси тұрақларны тіркеу 2018 yılның 1 гыйнварына кадәр күчемсез милекнең кайбер объектларына, гаражларга, мунча, сарайларга, дачаларга карата куелган вакыт озынайтылды. Бессрочно. Ике фатирлы йортларны тіркеу Дача амнистиясына керми, алар яңа тәртиптә теркәлә. Татьяна Морозова белдергәнчә, кыенлыклар әлеге йортлар урнашкан җир кишәрлекләрен теркәүдә килеп чыга. Мәсәлән, Мир, Дружба урамнарында. Минем им приватизированный, квартира деген сүз бар анда, из-за квартиры сүз булган өчен минем им многоквартирный дом дип санала. Аның өчен минем җиремне приватизировать итмиләр. Сейчас новый закон. Хәзер җирләрне яңа тәртиптә теркәү буенча яңа закон чыкты. Иң мөһиме, әлеге йортларның бер-берсенә аерым төзелүен тану кирәк. Моның өчен гариза белән район башкарма комитетына мөрәҗәгать итү зарур. Шул чагында гражданнар җир кишәрлекләрен йорт төзү өчен диеп рәсмиләштерә ала. Булай эшләгәндә йорт фатир дип аталудан туктый. Әгәр дә аерым төзелгән икән күршесе, ул чагында кадастр инженерлыгына барып, үземтә чыгартырга кирәк. Анда ул шәхси торак дип күрсәтелә. Ул чагында теркәү тәртибе башкача булачак. Нужно сделать заключение у кадастрового инженера, что это является индивидуальным жилым домом. Билгеле булганча, милек җирләрне теркәү үткәннән соң таныклык бирелә. Хәзер әлеге рәсми кәгазьдә яңалык бар, әмма искеләрен алыштырырга кирәк түгел, ул үз көчендә кала. С 1 января текущего года Агымдагы елның 1 гыйнварыннан яңа төрдәге теркәү таныклыгы бирелә башлады. Ул хәзерге күчемсез милекнең бердәм дәүләт реестры үземтәсе дип атала. Аның беренче битендә күчемсез милек объекты турында языла. Бирдә бөтен мәгълүматлар бирелә, адресы күрсәтелә. Икенче бүлектә исә хукук турында белешмә языла. Биредә күчемсез милеккә ия булучының барлык хукуклары, күчемсез милек объектының чикләре күрсәтелә. Соңгы бүлектә исә күчемсез милек объектының планы ясалган. здесь указаны обременения, ограничения на этот объект недвижимости. 2000 елга кадәр бирелгән теркәү таныклыгы да үз көчен югалтмый, әмма аннан соң теркәү үткәннәргә алыштыру сорала. Многие имеют вот у себя в документе. Күпләрдә менә шундый теркәү документы бар. Бу дәүләт теркәүенең 2000 елга кадәр үткәрелгәне турында сөйли. Әлеге документ гамәлдә, ул күчемсез милеккә бирелгән бердәм дәүләт реестр эземтәсе кебек үк. Әмма бу документның бирелү вакытына игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә ул 2000 елдан соң бирелсә, аның вакыты чыккан була һәм шуның өчен яңадан күчемсез милеккә теркәүне үткәрергә кирәк булачак. После 2000 года, то тогда он не является. Үткән елны Дача амнистиясе ярдәмендә 300-гә якын торак йорт, 20-дән артык гараж, 180 ләп җир кишәрлеге рәсмиләштерелгән.